Март айы күпләр өчен календар язы башлану белән генә түгел, 8 март бәйрәме һәм аның тирәсендәге ниндидер бер күңелле җанлылык белән дә әһәмиятле дияргә була. Һәм бу ни гаҗәп, хатын-кызларга гына кагылмый, хәтта ир-атлар өчен дә шулай. Әлеге бәйрәмнең нигезләрен советлар таркалып, коммунизм артыннан куып яшәүнең бетүе дә какшата алмады. Сер түгел, 8 мартны хәзерге кебек хатын-кызлар яз бәйрәме итеп билгеләү башында шул хатын-кызның хокукларын яклау мәсьәләсе торган. Шуңа да ул советлар чорында күпмедер дәрәҗәдә идеологик мәгънәгә дә ия иде. Сул хәрәкәтләр өчен бу әле һаман да шулай. Бәйрәмнең тамырлары 20 гасыр башыннан хатын-кызның тормыштагы һәм җәмгыятьтәге урынын күтәрү өчен башланган көрәш чорыннан килә. Шул чакта, мисал өчен, хатын-кызда хәтта сайлауда катнашу, анда тавыш бирү хокукы да булмый, җәмгыятьтә ирләр белән бер тигез хокукларга ия булу турында әйтеп тә торасы юк инде. Татар-башкортларда бу процесслар ничек барган? Хатын-кыз хокуклары темасы кайчан һәм ничек күтәрелә башлаган? Бу өлкәдә хәзерге чорда нинди тәрәккыят бара? Гомумән, татар җәмгыяте бүген нинди үзгәрешләр кичерә? Шушы һәм башка темаларга да сөйләшү өчен минемчә студиясенә тарих фәннәре докторы Лилия Габдрафикованы чакырдык. Бүгенге көндә ул Мәрҗәни исемендәге Тарих институтында эшли. Күпсанлы китап, монографияләр, гыйльми язмалар авторы. Чыгышы белән Уфа якларыннан хәзер инде тормышын Казан белән бәйләгән. Әмма шулай да бар татар дөньясын өйрәнү белән шөгыльләнә. Хуш килдегез, Лилия ханым. Лилия ханым, сезнең фәнни тикшеренүләр чоры, сез тирәнтен өйрәнгән чор нигездә 20 гасыр башларына карый. Нәкъ шул вакытта Америкада, Европада хатын-кыз хокукларын даулаган хәрәкәтләр башлана. Алар хатын-кызларның эш, гаилә, хусусият хокукларын күтәрә. Аларның ирләр белән чагыштырганда эш көне озынлыгы, эш хакының зурлыгы мәсьәләләре дә яңгырый. Бу көнбатыш дөньясында шулай була. Күпләр Казанда да, Татарстанда да Клара Цеткин исемен әле хәтерлидер, әнә Бишбалтада һаман да аның исемендә урам бар. Кайберәүләр радикал хатын-кызларның суфражистлар хәрәкәте дигәнне дә хәтерлидер. Ә менә татарда мондый омтылышлар кайчан башлана? 20 гасыр башында татар өчен дә шактый зур мөмкинлекләр ачыла бит. Аның хатын-кызлары бу хәрәкәткә кайчан һәм ни рәвешле кушыла? Чынлап та сез әйткәнчә шулай булган, әмма татар хатын-кызларын теге Америка, Европалы ханымнар белән чагыштыру бәлки бик дөрес тә түгелдер, чөнки татар халкының, татар тарихының үзенчәлеге бар, үз юлы бар, ханымнарның да, туташларның да. Бер яктан карасаң, бу мусульман традициялары белән бәйле, икенче яктан карасаң, Россиядә булган үзгәрешләр дә әлбәттә йогынты ясаган татар тормышына 20 гасыр башындагы. Һәм совет чорында гыйлеменә сез әйтеп үткән, анда бит инде ханымнар һәм әфәнделәр бетерелә, иптәшләр, товарищлар гына кала. Татар хатын-кызлары өчен бер төрле өстән тигезлек килеп төшә, һәм алар барсы да әле бу үзгәрешләргә әзер дә булмыйлар, ничектер ятсынып та карыйлар бу күренештән. Әмма барыбер аларны сез бер тигезсез, барыгыз эшкә чыгыгыз, балаларыгызны бакчаларга илтегез дип менә ничектер менә совет кешесе ясарга тырышалар. Моннан алда гына бит инде алар чапаннар киеп, урамга чыгарга да куркып яткан ханымнар, туташлар менә шундый халәткә кала. Бу әлбәттә бер төрле авыр күренеш дисәк тә була инде. Әлбәттә совет чорында Мин сезгә хәзер бүлим әле. Хәзер сез әйткән фикер ул сез совет чорындагы хатын-кызлар турында әйттегез, әйме? 20 гасыр башына кайтып әйтәсез. Әйе. Мин теге 20 гасырның асыл башы 1905 елдагы инкыйлаблардан соң иреклекләр, әле патша чоры заманындагы татар хатын-кызының хәле турында да ниндидер булса мәгълүматыгыз бармы? Бар әлбәттә. 17 елга кадәр әлбәттә хәлләр башкачарак булган. Гомумән, монда инде хезмәт хакы яисә тигезлек турында сүз бармый, хатын-кызларны укыту, монда җәмгыятьтә урынын үзгәртү, шундыйрак хәлләр турында бәхәс бара. Һәм әйтәсем килә, менә хатын-кызлар хәрәкәте, татар хатын-кызлар хәрәкәтен миягы белән
Үзенчәлекле монда бит әле ир-атлар тарафыннан башланып җибәргән нәрсә ул. Шуңа күрә Европа, Америка белән әллә ни чагыштырып та булмый. Һәм татар тарихының алдагы якларында гасырларын алсак та инде менә мәсәлән урта гасырларда Европада бит инквизиция күренеше була. Анда күпме эшбәр хатын кызларны колдунья, ведьма дип утта бит инде тереләй яндыралар. Бу тотышкыч күренешләр, хәлләр тарихи. Бездә шушы заманда патшабикә, сөембикә була. Бөтенләй башкачарак юл белән барганбыз дип әйтәсем килә. Бу инде бер яктан алсаң, шул ук Төрки далаларындагы ирек сулышы микән, икенче яктан карасаң, шул мусульманнарда булган бар бит инде пәйгамбәр сүзләре, хәдисләрдән килгән оҗмахның ачкычлары, әниләрнең аяк астында дигән сүз. Бу да йогынты ясагандыр инде. Ләкин ул әниләрне ир-затлар нигәдер теге җәмгыяти тормышка чыгарга бик ашыкмаганнар. Алар ягъни күбрәк гаилә белән шөгыльләнү, бала үстерү, хуҗалык эшләре белән шөгыльләнүгә ничектер игътибарларын һәм тормышларын шуңа багышлаганнар инде. Гомумән менә массалы рәвештә хатын-кызның хокуклары әлбәттә шул 20нче гасыр башларында гына күтәрелә башлагандыр инде ул. Чынлап та шулай, монда инде хәтта алданрак та башлана инде ул 19нчы гасырда, 19нчы гасырның икенче яртысында башлана. Шул кызлар укыту мәсьәләсенә башланып китә инде. Чөнки моңа кадәр бит инде кызларны бик абыстайларга әлбәттә сабак алырга йөриләр, әмма аларны язырга да бик өйрәтмиләр бит инде. Кызлар әгәр язу сызуга бик катнашсалар, алар егетләргә хат язалар дип карыйлар, ничектер күрсәтеп карыйлар. Икенче яктан бит инде шул вакыттагы вазгыятьне алсак, барыбер буржуаз үзгәрешләр була бит инде. Шәһәрдә дә фабрика, завод җирләренә бары кушылып эшкә кереп эшли башлар татар хатын-кызлары да. Һәм башка төрле эш урыннары да була, ниндидер күңелсез күренешләр дә була. Мәсәлән, барсыбыз да ишетеп беләбез инде, күңел ачу урыннары кебек, бит инде Николай беренче патша заманыннан бер төрле официаль кәсепкә әйләнә бит инде. Әлбәттә, менә шушы татар кызларының шушы күренеш буйга төшүләрен бер төрле наданлык белән дә бәйлиләр. Белем яклары сай булганга һәм шуңа күрә инде татар җәмгыятендә менә шушы чорда бигрәк тә зыялы ир-атлар арасында да, хатын-кызлар арасында да кызларны укытырга кирәк, аларның белемен үстерергә кирәк дигән сораулар килеп чыга. Һәм бер төрле бу ир-ат белән хатын-кыз арасында да бәхәс булмый, зыялылар һәм наданлар арасында булган бәхәс кебегрәк була инде. Һәм иң мөһиме бу көрәш ирләр тарафыннан билгеләнгән кысаларда барыла әлбәттә, сез әйттегез, хатын-кызлар үзләре башлап йөрми, чөнки менә ирләр барыбер өстенлек иткән җәмгыятьтә алар шыпырт кына әкрен генә үзләренең хокукларын йомшак мәсьәләләрдән башлыйлар. Әйтүегезчә, мисал өчен уку, югары белем алу һәм тагын нинди дә булса аларның шушы өлкәдә, дөресрәге өлкәләрдә төп казанышлары нинди булган икән, тагын нәрсәгә ирешкәннәр алар? Менә шушы кызлар мәктәпләренә җәдитчелек хәрәкәтенә килеп чыга инде ул төпле белемле хатыннар саны, кызлар саны арта бит инде. Һәм татар җәмгыятендә мөгалимәләр дигән социаль катлам кебек килеп чыга. Менә шушы чорда һәм булар инде кияүгә чыкмаган күбрәк яшь кызлар, алар крестьян, мещан гаиләләреннән күбрәк булар мәктәпләрдә дөньяви белемнәр бигрәк тә бирүчеләр инде, алар абыстайлардан, мөселманнардан бераз аерылып торганнар бу яклар белән. Һәм шушы мөгалимәләр тарафыннан инде 17нче елда хәлгә килсәк, монда бит инде Казанда апрель аенда мөслимәләр съезды уза, бөтен Русия мөслимәләр съезды. Моның негезе, социаль негезе булып шул мөгалимәләр булып тора инде. Алар инде әлбәттә төрле шәхси тормышка калган сорауларны да чынлап та шуннан башлап җибәрәләр, үзләренең хокукларын яклауны. Булда булса күп хатынлыкка каршы чыгылманда, аерылышу мәсьәләсендә башкачарак каралманда. Чөнки хатыннар ирләр белән аерышсалар да барыбер төрле кемчелекләре булган бу шәригать буенча аерылышуның инде. Һәм анда төрле сораулар карала инде. Хәтта теге менә гаилә торганда
кызлар инде болашак күйеулерден медицинский справка да китерсеннер дип сорыйлар инде. Бер төрле зарарлы чирләре булмасын дип инде менә шу гаилә корган яшьләрнең. Һәм бу әлбәттә төрле бәхәсләр тудыра бу сораулар. Шәхси тормышка кагыла инде. Муллалар ягыннан каршы чыгулар да була. Чөнки кызларны укытырга алар бер яктан рөхсәт бирәләр, ә менә шундый гаилә тормышында ниндидер күп әйтәбез компромисска кергә алар бит әзер булмыйлар әле. Әмма 17 елда bizim инкыйлабтан соң күп хатынлыкта бетерелә һәм башка күп сораулар сайлау хокуклары да бирелә инде февраль аеннан соң. Үзгәрешләр килеп чыга. Әйе, ул большевист революциясы әлбәттә ул бик кардинал үзгәрешләр китерә бар җәмгыятькә. Февральдан соң, февраль революциясынан соң алар бит инде менә господиннарны бетерәләр, барсы да теге гражданиннар, гражданкалар булып китәләр. Әмма анда хатын-кыз мәсьәләсе әле ни каралмаган була. Һәм Мәскәү мөселманнары телеграмма җибәрә вакытлы хөкүмәткә, менә сез хатын-кызлар турында бер нәрсә язмагансыз дип, менә бу документларда дип. Һәм шуннан соң апрель аенда аерым бер документ кабул ителә, хатын-кызларга да менә шулай сайлау хокуклары бирелә һәм тигезләштерә аларны. Татарда әле хәзердә хатын-кыз урынына дини мәгълүмат, Коръән аша карау киң җәелгән. Бу фактор хатын-кыз хукукларын яклау эшенә ни дәрәҗәдә йогынты ясый? Шундый да менә шушы мөгалимәләр бит алар буш нигездә барлыкка килмәгән. Моннан алда әйтеп үткәнчә абыстайлар, остазбикәләр булган, аларны да бер төрле аерым социаль җәмгыять капламы дип әйтсәк ялгыш булмас. Абыстайлар burundan килгән үзенчәлекле күренеш, татар халкына хас дисәк тә ялгыш булмас. Башкортларда шулай ул бигрәк тә татар йогынтысы инде, чөнки 18 гасырларда әле Урал буйларында, Казак дәүләрендә барыбер шул татар муллалары дин, шәригать, дин белеме, шәригать кануннарын таратып йөргәннәр һәм аларның әлбәттә хатыннар шул хатыннан абыстай дип әйтәбез инде. Абыстай сүзе абыс сүзеннән килеп чыкканда әйтеп үтәсем килә. Абызлар инде ул элекке заманда менә шу 18 гасырга барган чыганакларда һәм 19 гасыр башына барган чыганакларда күренә бу абыс сүзе дини белемле кеше дигән аңлата һәм абыстай да шулай дини белемле ханымнар. Ни өчен аларны аерым социаль катлам, җәмгыять катламы дип әйтәм, алар бит беренчедән мулла хатыннары, икенчедән чыгышлары белән мулла кызлары. Ул бер төрле менә ябык катлам, замкнутый сословие дисәк тә була инде. Һәм алар башка кызлардан аермалы рәвештә белемлерәк булганнар, аларны бер төрле җәмгыять алдында менә бурычлы дип үстергәннәр, язу сүзле кеше дә барыбер аларны белгән инде абыстайлар. Һәм абыстайлар шунысы белән кызык, алар менә чын мәгънәсендә милләт аналары дип әйтеп була. Татар мәдәниятендә, әдәбиятендә ниндидер кадерле исемнәрне алсак, 20 гасыр башында аларның барысы да абыстай балалары. Гаяз Исхакимов, Фатих Әмирханов, Бакый Урманшинов барысы да абыстай тәрбиясендә үскән. Мансур Музафаров, алар барысы да шул абыстай балалары. Асылда бу татарда үзенә күрә милли мәгариф шаткалары булгандыр инде. Чөнки татарның бит үз мәктәбе булмаган, шуңа күрә дә абыстайлар бу эшне башлап җибәреп, аның башында торучылар, нигезендә торучылар алар булгандыр. Менә абыстайлар булмаса, мөгалимәләр дә килеп чыкмас иде дип әйтүем инде. Чөнки мөгалимәләр бит алар чынлап та совет мәдәнияте өчен бик мөһим роль уйнаганнар. Әлбәттә әле большевиклар килгәч, совет мәктәпләрендә эшләргә бик кеше дә булмаган, бигрәк тә менә хатын-кыз укытучылар. Татар менә шушы мөгалимәләре алар Урта Азияга барып та укыганнар, Кавказ ягында да йөргәннәр. Менә шул белем чакларын төрле җирләрдә, төрки халыклары арасында, мөселман халыклары арасында абызып йөрүчеләрдән булганнар 20 елларда инде һәм аларга карап совет хатын-кызы мөселман халыклардан чыккан хатын-кызлар да барыбер караш җәмгыятьтә үзгәрә инде. Барыбер
тигез дип игълан итү бер нәрсә, менә җәмгыятьтәге яшәешне үзгәртү барыбер кыен булган. По щелчку начальнигын. Менә сез әйттегез инде, абыстай феномены ул татарларга гына хас дип. Ул чыннан да шулаймы? Тикшереп караганыгыз юкмы башка мөселман халыкларында? Шулай ук ул заманына күрә инде алга киткән мөселман милләтләрендә, Азәрбайҗаннарда, Кырым татарларында андый күренеш булмаганмы? Миңа калса миңа очраган юк инде. Һәм мин бу татарларга гына хас дип фаразлыйм инде. Азәрбайҗанларда бит инде гомумән менә шу кызлар мәктәпләрен оештыруда да күбрәк шу татар ханымнары һәм туташлары да анда шулай катнашып йөргән. Кайбер теге дворян фамилиялары менән дә, мәсәлән, Терегуловлар, шу хәзерге Тбилисида татар мөселман кызлары өчен мәктәпләр оештыруда бик теге зур өлеш керткәннәр. Ләкин Терегуловлар үзләре татар нәселеннән бит инде алар. Әйе, шуңа әйтәсем килә инде. Монда да барыбер шул татарның роле зур булган. Һәм шуңа күрә абыстай безнең халыкка хасрак күренеш әйтәсем килә. Инде бүгенге чорга күчеп карыйк. Менә хәзерге татар хатын-кызларының иҗтимагый, сәяси өлкәләрдә нинди проблемалары бар? Активизм ягыннан караганда, ул 20нче гасыр башындагыга тиңме? Әллә аңа ихтыяҗ юкмы хәзер? Әлбәттә, 100 ел үткән һәм дөньялар үзгәргән, аларны чагыштыру бәлки бик дөрес тә булмас. Инде сайлау хокуклары бар, хезмәт ягыннан алып караганда да. Мин инде үземнең өлкәдән әйтәм инде, мәсәлән, фән өлкәсендә аерма юк. Ирне хатынны иң мөһиме белгеч булырга тиешмендер. Үзенең өлкәсендә инде карап тормыйлар. Башка яктан карап әйткәндә, инде милли тормыш, мәдәният күзеннән караганда, әлбәттә барыбер шул татар кызлары, хатын-кызлары без милләт аналары дип әйтсәк ялгыш булмас, чөнки хәзерге көндә мәсәлән тел мәсьәләсе, туган тел мәсьәләсе бик кискен тора һәм гаиләгә күбрәк күчерелә һәм хәтта теге дәресләрне сайлауда да бит инде рус классына бирәсең баланы, татар телен өйрәнгән группага бирәсең, монда да бит инде аналар күбрәк хәл итә. Һәм шуңа күрә чынлап та 20нче гасыр башында да татар кызының роле зур булган. Хәзер дә шуңайдан әлбәттә роле зур. Һәм гомумән татар мөхитендә, татар рухында тәрбияләүдә дә инде бар аның өлеше кертелә. Татар тарихына хөрмәт, монда традицияларына хөрмәт тәрбияләүдә бар шул анадан кала. Гомумән алганда инде миңа калса хәзерге теге татар хатын-кызларының проблемалары алар барыбер теге Русиядагы башка хатын-кызларның проблемалары белән барыбер әллә аерылмый. Ул инде барыбер теге төрле катламнарга да бүленеп булар, төрле теге тәрбия, мәдәният дәрәҗәсе дә башка төрле катламда төрлечә. Һәм шуннан килеп инде бер проблемалар, бәлки гаилә белән бәйле проблемалар килеп чыгадыр. Тагын бер проблемага карашыгызны беләсе килә. Менә хатын-кыз, ана кеше бит инде. Һәм дә татарда без ана теле дигән, үзебезнең телебез турында ана теле дип әйтәбез бит инде. Ананың шушы телне саклаудагы роле, нигә сырыйм, хәзер шәһәрдән татар теле югалып бара. Ул әле гаилә эчендә ваграк һәм тар социаль төркемнәрдә бар. Менә урамнарда, иҗтимагый тормышта ул югала бара. Кайберәүләр хәтта шәһәрдә татар субкультурасын үстерү турында сөйли. Гәрчә без инде татарда шәһәр культурасы бар дип йөри идек хәзергә. Сезнеңчә ничек соң? Татарның ул культурасы бармы? Ахыргы чиктә инде татар культурасы авылныкы гына булып каламы? Культура бар әлбәттә, яшьләр арасында төрле оешмалар да эшләп килә, әмма әлбәттә милли мөхит бәлки бик җитмидер, бигрәк тә гомуми теге дин белем биргән мәктәпләрдә, монда теге башка милләтләрдә укыган мәктәпләрдә барсы да бит татар мәктәпләренә генә биреп укыта алмый балаларын. Һәм менә шушы балалар әлбәттә милли мөхиттән бераз читтә кала. Монда инде бөтен эш гаиләгә күчә. Гаиләдә биреләме?
татар теле. Хәзер инде бик популяр лозунг, бигрәк тә Татарстан җитәкчелегендә тел беренче чиратта өйдә, гаиләдә өйрәнелергә тиеш, аның төп нигезе шунда дип әйтергә яраталар. Чөнки без хәзер татарлар мәгарифне әкренләп югалта бара, һәм бу шартларда бар нәрсә дә гаиләдән тора дигән лозунг популярлык казана. Bir яктан, әлбәттә, дөрес лозунг, чынлап та гаиләдән күп нәрсә килә бит, тәрбиядән, әмма телгә барыбер ихтыяҗ булырга тиеш. Ихтыяҗсыз телне үстерү, телне ортага нигез үсеш бирү кыенрак, профессиядәме, башка җирдәме кирәклек булырга тиеш телгә. Былай гына ул чынлап та ихтыяҗсыз, ничек дисең, аралашыр өчен мөхит кирәк, кеше булырга тиеш. Аралашырга. Менә хәзер шәһәр татарларыннан язучылар, шагыйрьләр күренми диярлек. Мондый шартларда татарның шәһәр культурасы хакында сүз йөртеп буламы гомумән? Гомумән татарның теге шәһәр культурасын бәлки татар теле белән генә бәйләү дә дөрес түгелдер. Без әле менә русскоязычный татар дип әйтәбез, алар да бик күп кенә группа бит инде. Алар арасында татар тарихы белән кызыксыну мәсәлән барыбер сизелә, һәм барыбер татарлыкка тартылу барыбер бар. Аларның менә телне белмәгән өчен генә болай читләштерү дә дөрес түгелдер. Бәлки менә шушы без инде тарихчылар ышанабыз, тарих белән кызыксына алар теге тел һәм башка теге мәдәният ниләренә дә кереп китерләр дип. Ягъни тел бу очракта бер форма гына булып тора инде. Иң мөһиме сезнеңчә эчтәлекне татар итү. Чынлап та татар рухы булырга тиеш. Татар кайбер семьяларда, гаиләләрдә татарча бик матур камил сөйләшәләр, әмма ничектер менә рухы юк барыбер комплекс дип әйтим татарлыктан. Кайберәүләр рус телле татарлар булса да, алар татарлыгы белән барыбер татар тарихы белән горурланып яши. Һәм аларда мөселман диненә дә барыбер иманлы булуга тырышу да көчле бит әле. Шулай русскоязычный татарлар. Бүгенге сөйләшүебезне 8 март бәйрәменнән башлаган идек. Инде азакта да кире шуңа кайтабыз. Шәхсән сез аны бәйрәм итәсезме? Сезнең өчен ул нинди эчтәлеккә ия? Минем өчен бернинди әле эчтәлеккә ия түгел. Бары тик тагын бер ял көне генә. Әле инде бәйрәм итү гадәте юк. Бу бәйрәмгә дөньяда күп төрле альтернативалар да бар бит. Әйтик, әниләр көне Көнбатышта аны майның башында, Русиядә ноябрь азагында дип хәтерлим, билгелиләр. Бу көн 8 мартны алмаштыра алмыймы? Әниләр көне бернинди сәяси төсмергә дә ия түгел, 8 марттан айырмалы буларак. Май аендан нары көннәр дә матуррак. Юктыр барыбер әниләр бер, хатын-кызлар күбрәк нәрсәдән алган төшенчә бит, шуңа күрә алайча бүлү минемчә дөрес түгел. Һәм гомумән 8 март бит инде икенче яктан карасаң, безнең менә 100 еллык тарихыбыз, шул совет заманына килгән тарихыбызның бер өлеше бит инде. Аны шуңа күрә моннан баш тарту да бик дөрес түгелдер. Ягъни мәктәптән килә бит инде. Ике бәйрәмдә булсын дисез инде. Бәйрәм иратларны да котлыйбыз. 23 февраль көне кызларга да булсын. Ярар, сезне якынлашып килгән хатын-кыз һәм дә яз бәйрәме белән котлыйбыз. Бүгенге сөйләшүдә катнашуыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Лилия ханымга тарихчы галимә буларак эшендә дә зур уңышлар телисе иде. Бигрәк тә аның мәгърифәтчелек өлкәсендә башлап җибәргән тырышлыкларында. Ул гыйльми эшләр белән генә шикләнеп калмый, үз тикшеренүләренең, үз белеменең халыкка да барып җитүе хакында, кешеләрне тарих өлкәсендә агарту хакында уйлана. Конкрет гамәлләр башкара. Лилия Габдрафикова, Яндекс.Зен каналы авторы. Анда ул тарихи темаларга да, көнүзәк проблемаларга да караган язмалар урнаштыра, бәхәсләрдә катнаша. Татар галимнәре арасында андый мәгърифәтчеләр күп түгел, һәм аның бу тырышлыклары һәр төрле мактауга лаек әлбәттә. Татарны коткарса, шул мәгърифәт коткара инде. Бу 20нче гасыр башында да шулай булган, хәзер 100 ел үткәннән соң да шулай. Һәммәгезгә хәерле көннәр, исән-имин булыгыз.